Hayırlı gün, isəmisiz hürmetli kollegalar. Bugün Tatar Inform matbuat üzerinde biz bugünkü cemiyette Müslümeler öz urunlarını taba alamı degan temaga matbuat konferensiyasi uzdurabız. Bizning qonaqlarimiz Noila Jihanshina, Tatarstan Respublikasi Musulmonlari diniy nazoratining xotin-qizlar bilan ishlov bo'ligi mudiri, Tatarstan Respublikasi Musulmon xotin-qizlari birligi raisi. Faniye Jalaliyeva, Tatarstan Respublikasi Musulmon xotin-qizlari birligining Mag'arif bo'ligi yetakchisi. Seyda Oppaqova, Tatarstan Respublikasi Musulmon xotin-qizlar birligining Dag'vat bo'ligi yetakchisi ham Zarina Bobajon, musulmon kiyimlari dizayneri. Xayrli kun, assalomu alaykum, isamisiz. Ham endi birinchi so'rov Noila xonim sizga bo'lar. Mana bir necha yil ilk biz doimiy eshitib turaydik shunday hollar turida. Xotin-qiz musulmonlarning huquqlari qisiluv turida, masalan, ishga o'rnashganda ular yovliq beylagan ishlarni ishga olmaganlar degan misollar turida eshitganimiz bor. Shunday mana pasportga fotoga tushganda yovliq bilan ishga yaramaydi degan problemada chiqib oldi. So'nggi orada, mana so'nggi bir necha yilda bunday hollar turida biz eshitmaymiz. Bu endi problemlar hal etildi degan so'zmi? Illa siz u haqda söylemay boshladingizmi? Rahmetingiz. Hürmetli dostlar, assalamu alaikum, rahmetullahi ve barakatuh. Dəristəndə o problemalar rezonans formada keng taraldı. Həm indi hər birimiz qiziqsınıb күзәттік də. İndi проблемага yoluqqan kişilərə yardım etərgə də turuşduq. Allah'a şükür. Бүгінгі күндә безнең Татарстан Cumhuriyetining diniy nazarati bu проблемаларны хәл итәргә бүтән көчен куйды. Без хатын-кызлар diniy nazaratining якынында diniy nazarati белән берлектә һәм шушы әйтик өлкәдә эшлибез. Шуңа күрә бергәләшеп безгә имамнарыбыз, хәзрәтләребез ярдәме белән проблеманы Татарстанда хәл иттек дисәк тә, ялгышмам, инде кайдадыр калкып чыгарга да мөмкин. Ник дисәң, һәрбер кеше әле милли традицияларны, милли рухны, милли аңны белми калучыларыбыз да бар. Инде күрәләр дә яулык дигәч, ничектер гарәпләшкән, безнеке түгел дип, шундый фикерләрдә ишетергә туры килә. Әмма ләкин без хатын-кызлар буларак, мөселман хатын-кызлары буларак, бөтен кешене куябыз. Җәмгыятькә таратырга, аңлатырга, ул яулык, ул безнең кием. Чөнки без тарихка күз салабыз, өйрәнәбез, кызыксынабыз. Калфакта булган, яулыкта булган, шәлдә булган. Хәзерге бүгенге көндә абыстайларыбыз шушы матур киемне саклап калучылар һәм шушы матур киемне киеп йөрүчеләр. Үзегез дә күрәсез, абыстайларны күргәч, аларны беркем дә әйтми бүтән милләт хатын-кызы дип. Шып-шым татар хатын-кызлары мәҗлесләрдә дә, урамда да, һәр бер җирдә үзләренең камзуллары татарча бизәлгән. Шуңа күрә менә җәмгыятьтә, менә журналистлар сезгә дә зур үтенечебез бар. Бу фикерне, бу кирәкле юнәлешне, бу милли аңны таратыгыз. Дөрестән дә үзебезнең Татарстаныбызда проблема хәл ителсә дә, чит өлкәләрдә проблемалар чыгарга мөмкин. Әле күптән түгел генә Петербург шәһәреннән яңадан звонок булды. Кыз бала 19 яшендә менә мине уку йортыннан куалар ди. Инде китәргә мәҗбүр итәләр ди. Минем укыйсым килә ди. Яулыкны салсам, мин Аллаһтан куркам салырга ди. Укырга теләге бар. Ул кыз балага әлбәттә ярдәм кирәк иде. Без инде шушы уку йортының җитәкчесенә шалтыратып, аңлатып, бөтен Россиядә дә мөселман хатын-кызларының сайлау мөмкинлеге бар. Ул киемне, ул үзе сайлый икән, ул аның хукукы. Шулай дип аңлаткач, ул кыздан инде әзрәк шул куркыту янулары белән әзрәк ераклаштылар һәм инде укырга рөхсәт бирделәр. Шуңа күрә без тырышабыз мөмкинлекләрне кулланырга, халыкка җиткерергә. Ничек кенә булмасын, һәрбер милләтнең үз милли киеме бар. Сез дә киегез диябез. Сез дә шушы киемне саклап калучылар, йөртүчеләр булыгыз диябез. Урыс киемеме ул инде, чуваш киемеме, рәхәтләнеп кисеннәр куллансыннар. Чөнки нинди генә милли бизәк булса да, ул хатын-кызны матурландыра, сафландыра, бизи. Нурландыра да дип әйтсәм ялгышмам. Шуңа күрә бу өлкәдә эшләр дәвам итә һәм инде Аллаһ Субханала Таалядан сырыйбыз, дуа кылып сырыйбыз, андый проблемалар булмасын дип.
Шулай да менә ниндидер статистика алып барасызмы сез? Сезгә елына ничә кеше менә мөселман хатын-кызларның хокукларын кысу турында мөрәҗәгать итә? Беләсез, тагын әйтер идем, Аллаһның рәхмәте һичшиксез зур. Күп булмый. Елына 5-6 мөрәҗәгать кенә була. Һәм инде ул статистиканы бик артык таратырга да тырышмыйбыз. Инде күп әйткән саен әйтик, каршы чыгучылар да була. Проблема бар икән, аны матбугатка чыгармыйча гына үз ара шушы җитәкчеләр белән хәл итәргә тырышабыз. Менә бүгенге көндә мөселман хатын-кызлар берлегенең республикада һәм гомумән Россия күләмендә абруе бармы? Һәм сез аны нәрсәдә күрәсез? Беләсез, бүгенге көндә берләшү башланды. Хатын-кызлар тырышалар мәчет тирәсендәме, мәдәни үзәкләр тирәсендәме, бер-берсен танып, дуслашып, аралашырга. Ул безнең милли үзәкләрдә, әйтик, Конгресс татары тарафыннан күп билгеләнеп, алар да актив эшли башлады, Аллага шөкер. Кайда милли җанлы кеше җыела, анда дин дә була, тел дә була, кием дә була, гырыф-гадәт дә була. Шуңа күрә безнең инде Рәсәй төбәкләрендә бу юнәлеш өметле дип әйтәсем килә. Һәм безнең дә абруйлар, хатын-кызлар менә күбесе бизнес өлкәсендә күп кенә абруйга иреште. Аннары күп кенә җитәкче урыннарда да эшлиләр. Хәтта менә мин яулыклы булсам да, алдан ояла идем. Хәзер оялуым дөрес аңлагыз нәрсәдән? Ничек инде мин Госдумага кирип, анда түгәрәк стәлләрдә катнаша алам, чөнки мин яулыклы бит инде. Шулай дип үзенә сорауны куя идем. Әлхәмдүлиллаһ, минем яулыкка бер кеше дә игътибар итми башлады. Совет Федерацияга да чыгаралар, шушы Госдумада, общественный иҗтимагый палатада да алар белән аралашканда берсе дә яулыгымны күрми башлады. Менә бит инде шулай булгач, яулык бер кайчан да безнең җәмгыятьтә комачауламас дип өметләр уянып кала. Инде бу өлкәдә дә эшләргә кирәк, чөнки дөрестән дә яулык безнең ниндидер артка тарта торган, безне әйтик, эшебезне алга җибәрми торган ниндидер әйбер түгел. Яулыктан без күп кенә кирәкле эшләрне башкара алабыз. Әле без инде дуслык мөнәсәбәтләре кырдык бөтен Россиядагы христиан хатын-кызларының җәмгыяте белән. Алар да яулыкка, менә без дә үзебезнең фикерне әйтербез, мөнәсәбәтне күрсәтербез ди, чөнки христиан динендә дә яулык әйтик тыелмаган. Яулык кию ул инде горурлы хатын-кыз өчен. Без дә бу мәсьәләдә бергә эшләрбез дип, менә шундый ышанычлар белдертәләр. Шуңа күрә уйлыйм, киләчәктә инде тиз елларда Аллаһ бирсә, инде яулыклы хатыннарга андый зур игътибар булмас. Алар да җәмгыятьтә ничек һәрбер кеше җәмгыятьтә яши бит инде. Ничектер алга калмыйча гына тигез условиялар, на равных правах дип әйтәм инде. Менә шулай мөселман хатын-кызлары булыр дип тә өметләнеп калабыз. Һәм инде Наилә ханым, менә тагын бер сорау сезгә. Безнең матбугат конференциясе халыкара хатын-кызлар көне уңайыннан уза дип әйтеп булмый, ләкин шуңа бәйле рәвештә уза. Бу дөньяви бәйрәм, без аны дөньяви бәйрәм дип кабул итәбез. Шул вакытта төрле бәхәсләр чыга. Мөселман хатын-кызлары бу бәйрәмне кабул итмәскә тиеш, аны бәйрәм итмәскә тиеш дигән сезнең шәхсән мөнәсәбәтегезне беләсем килә. Һәм мөселман хатын-кызлары җәмгыятендә сез моңа менә ничек дип мөнәсәбәт белдерәсез? Бу сорауга җавап бер төрле генә яңгырамый. Безнең мөселманнар арасында күп төрле фикерләр чыга. Күбесе инде әйтәләр, инде ислам динендәге шәхесләргә, кешеләргә ул бәйрәм туры килми, билгеләргә ярамый, гынах та дип саныйлар. Инде мөселман хатын-кызын ире көн саен бүләкләргә тиеш, көн саен аны хөрмәтләргә тиеш. Тик мин әле бер мөселман ирендә күргәнем юк, көн саен әнисенә, хатынына, анда кызына чәчәкләр бәйләме алып килсен яки бүләкләр һәр көн бүләк итсен дип, андый әле вакыйга күзәтелгәне юк. Телдә генә ул, мин инде бу мәсьәләдә безнең Мәскәүдә бар Шамил Аляутдинов дигән бер күркәм генә китаплар авторы, әйтик, галим дип тә әйтәбез, ул мөселман дөньясы өчен танылган шәхес. Аның да китапларын укып, шушындый нәтиҗәгә киләбез. Менә карагыз әле. Безнең бар әниләр көне, бар әтиләр көне. Әйтик, хәзер октябрь аенда бар балалар
көне, 1 июнь. Гаилә көне, хатын-кызлар, иратлар көне. Бу бит дин белән бәйле шатлыклы вакыйга түгел, бу бит халык арасында халык бәйрәме. Һәм инде халык бәйрәме булгач, менә пәйгамбәребезнең сүзләре безнең исебезгә төшә. Пәйгамбәребез әйткән, халыкка шатлыклы вакыйгалар булганда, аларны шатлыктан тыймагыз дигән. Алар бер-берләрен тәбрикләсен, бүләкләр тапшырсын дигән. Шатлыкта без, мөселманнар, инде әйтек, бер кеше куанса, без аның куанышы белән үзебезнең йөрәгебезне дә бизәргә тиешбез. Ул һәрбер милләтне берләштерә, һәрбер милләтне шул бәйрәм татулаштыра. Инде дини безнең кануннарда бер җирдә дә әйтелмәгән, милләт арасында дуслык булмасын. Милләтләр бер-берсен хөрмәт итмәсен дигән, әйтек, фикер анда бер кайда да куелмаган. Шуңа күрә инде менә карагыз әле, беркайчан да мөселманнар Рождествоны әле бәйрәм иткәннәр юк. Христианнар Кырбанны яки Рамазан гаетен бәйрәм иткәннәр юк. Ничектер адәм баласы бу дөньяга килү белән, ул белә инде үзенең бәйрәмен. Дини бәйрәмнәр булгач, кеше хәтта дин белән артык якын булмаса да, ул барыбер үз бәйрәмен хөрмәт итеп үткәрә. Бәйрәмендә ниндидер үзенең өлешен кертә, кардәшләре белән була. Бар безнең дәүләт бәйрәмнәре. Конституция көнеме, дәүләт көнеме, без аларга куанабыз. Без ул бәйрәмнәрдә бер-беребезне хөрмәтлибез һәм инде менә пәйгамбәребезнең сүзләрен искә төшереп, бүләк бирешсәк, тәбрикләсәк, аның гынахлы җирен табырга бернинди мөмкинлек тә юк. Инде дөрестән дә Коръәндә аят бар. Сез ул халыкларга карап, алар янында булсагыз, һәм инде аларча үзегезне тотсагыз, сез дә шушы дәрәҗәгә, шушы әйтик кимчелеккә төшәсез дип, ул халыклар бәйрәм иткән халыклар турында түгел. Ул халыклар менә гынахка баткан халыклар турында әйтелә. Әйтик, сез утырасыз арака эчүчеләр мәҗлесендә, исерекләр янында. Менә алар янында утырырга хакың юк. Чөнки син бер тамчы араканы эчмәсәң дә, син гынахны үзеңә аласың. Зиначылар янында утырасың икән, зина кылучылар. Син зина кылмасаң да, ул гынах сиңа ирешә. Шуңа күрә менә ул аятлар шушындый гынахка баткан халыклар турында әйтелгән. Бәйрәмдә без һәр вакытта да күңел күтәренкелеге. Без бит анда куанабыз, шатланабыз. Мөселман бәндәләре шатлыктан кешеләрне биздерергә тиеш түгелләр. Шулай дип җавап бирәсем килә. Рәхмәт. Һәм инде киләсе сорау Заринәгә булыр. Зарина, вам вопрос. Вот очень часто мусульманок обвиняют в том, что они одеваются по арабским традициям. И вот вам вопрос, с чем это связано, и можно ли все-таки мусульманскую одежду подвести к нашим татарским традициям? Что для этого надо сделать? Ну, альхамдулилля, сейчас этот вопрос решается, потому что на рынке появляются очень много дизайнеров, которые предлагают более адаптированные коллекции нарядов под наш современный мир, под наше общество. И благодаря таким дизайнерам очень много нарядов, которые можно носить и на работу, и выйти на прогулку с ребенком. Вообще для жизни очень комфортные наряды, но в то же время они обусловлены под каноном шариата, то есть закрытые, аккуратные. И хорошо, что за последнее время чаще стали уделять внимание самому и качеству изделий. То есть зачастую стали использовать натуральные ткани, красивые аксессуары, фурнитуру очень качественную стали использовать. И я думаю, как раз-таки сейчас очень актуально представлять аудитории более сильные наряды, которые немного приукрашены, стилизованы под наши национальные костюмы. И насколько велик спрос вот на такие костюмы, стилизованные под национальные? Спрос очень большой, потому что, к счастью,
в нашей уме появляется очень много сестер, и зачастую это девушки, которые занимаются общественными делами, занимают определенные посты. Госслужащие тоже есть среди наших клиенток, которые зачастую спрашивают, интересуются нарядами, которые можно было бы и на работе носить, и чтобы не было дискомфорта, то есть не было определенных ограничений. Считаете ли вы, что одежда, спрос на одежду с национальными элементами символизирует национальный дух тоже тех, кто вот их спрашивает, кто их носит? Естественно, берет даже какая-то гордость, когда радует девушек определенный орнамент, какой-то элемент, пусть даже в виде маленькой брошки на стильном костюме классическом, это уже радует, потому что возрождение, наверное, культуры, ностальгия по традиционным элементам, по традиции в целом, оно привлекает внимание. И будучи даже в разных городах мира, можно определить, что это наша татарка, мусульманка, которая именно с гордостью несет свои традиционные моменты. В вашей практике есть такие встречи, да? Очень часто, особенно за последние 2 года, зачастую стали спрашивать вышивку на нарядах, вышивка именно в национальном орнаменте, какие-то красивые воланы на рукавах. И радует то, что если наблюдать за тенденциями европейской моды, там тоже именно придают акценты на мелкие детали, такие как воланчики, кружавчики, что и характерны для нашей национальности. Спасибо. Келесі сұрау Фәния апаға һәм Сейда апаға бірге болыр. Фәния апаны енді білесіздер, ол Россияда, ялғышмасам, мәшит солдырған бірден-бір хатын қыз. Енді Сейда апа ол ғұмырын біздің халықтың традицияларын, дини традицияларын келешек буыннарға тапшыруға бағышлаған шәхес. Һәм менә шундый сорау бирәсе килә, Фәния апа, сез башларсыз инде. Biz sizni bilamiz, sizning ishchanligingizni bilamiz, ham biz qo'llanamiz sizning kitoblarni. Lekin sizning bugungi kunda yoshlar orasida davomchilaringiz bormi? Mana sizning ko'p etib, mo'l etib ishlarlik ham traditsiyalarimizni, diniy urf-odatlarni kelajak bularga topshirday yoshlar bormi? Elhamdülillah, elhamdülillah rabbil alamin. Galemlerin hocası hatın kızlarga şunday mümkünlükler birdi. Elhamdülillah, galemlerin hocası hatın kızlarga şunday mümkünlükler birdi. Bugünkü günde bizning bütün avullarda da, şehirlerde de medreseler açıla, meşitler açıla, bilim biru mümkünlüğü açıldı. Bilim bugünkü günde bizge şunday kirek, aytib bitirgisiz. Çünkü İslamga kelip yolluk yapkan hatın kızlarda şeriat zakonların bilmiler. Tigi yaramay, bu yaramay deyip korkup turalar. Balalarında korkutup, tigi yaramay, bu yaramay. Şuluk vakitte mine beyramlar turunda süsülep gitti Naila Hanım. Şuluk jırlar. Nişlep yaramasın. Bizning ulug' alimimiz Shig'abuddin Marjani aytgan, yaxshi musiqa halal ol degan. Payg'ambarimiz de shulay aytgan. Elhamdülillah, bilimni olur üçün meşitlerge kelirge kerak. Çünkü bir jirde de şeriat zakonların üretmiler. Meşitlerge kelirge kerak, jiberirge kerak balalarını, ülkenlerini, irlerini, hatın kızlarını bilirge kerak. Bugünkü günde bizning indi mine edep ahlak meselesi, şu bizning urf adetler meselesi ko'tarilib kela. Allohga shukr,
шушыңа игътибар итә башладык. Без инде моңа күптән игътибар итәбез. Иң мөһиме хәзер журналистлар игътибар итә башладылар, күтәреп чыктылар. Алла рәхмәте булсын сезгә бу олуг эшегездә. Дәвамчыларыма килгәндә, беләсез, минем дистәләгән үзем белән эшләүче хатын-кызлар. 1000 еллык мәдрәсә шәкертләре, остазлары, Гадел мәчете укытучылары, остазлары. Минем теләктәшләрем һәм алар дәвамчылар. Без мәчетне салып чыктык бергәләп. Аны бер кеше дә алай эшли алмый. Без иң элек 10 еллык программа кабул иттек. 10 еллык программаны кабул иттек тә эшли башладык. Башта мәдрәсә зданиесе дип салдык. Авылда мәчет юк. Гадел мәчете остазбикәләре белән шунда белем күтәрә башладык. Җәйге лагерьларны оештырып, хатын-кызлар, әниләр, бәбиләр лагерьлары оештырдык шунда, җәйләүләр, әниләр, бәбиләр. Һәм өлкән хатын-кызлар өчен курсы повышения. Ничек аталам инде. Белем күтәрү курслар оештырдык өлкән хатын-кызлар өчен. Менә бу курслар хәзер инде 15 ел эшли. Булар берсе дә бер минем тарафтан гына эшләнмәде. Аны минем теләктәшләрем, үземнең дусларым эшләштеләр. Аннан 10 ел шушы 10 еллык программа узып, 16-нчы елны карасак, инде без аны, оказывается, не только үтәгәнбез, арттырып үтәгәнбез. Без анда әле мәчеткә план ясарга, җир алырга дип куйган идек. Инде ул 16-нчы елда төзелеп бетте. 3 катлы мәчет. Янында мәдрәсәсе. Субханалла, мәшалла. Аларның берсе дә бер минем тарафтан гына эшләнмәде. Бу искиткеч шушы үз эшенә, шушы юлга әдәп әхлакны күтәрергә тырышучы, гырыф-гадәтләребезне күтәрергә тырышучы, динебезне, шәригать законнарын аңлатырга тырышучы абыстайлар ярдәмендә эшләнде. Алланың рәхмәте булсын аларның һәр кайсына да. Инде шул эшләрне яктырткан, менә китап турында сүз булды. Сезнең хезмәттәшегез, коллегагыз дип әйтик, Вәсилә Рахимова ярдәмендә чыкты менә бу китап. Монда шәригать законнары инде безнең гырыф-гадәтләр буенча ничек үтәлергә тиешлеге. Бу башлаучылар өчен түгел, кызганычка каршы башлаучылар өчен безнең китаплар күп. Бу инде әзрәк югарырак уровендагы мөслимәләр, мөселманнар өчен чыгарылды бу китап һәм бик тиз таралып бетте. Шәригать законы ул бирелгән безнең бәхет өчен. Менә без шуны дәресләрдә аңлатырга тырышабыз. Шәригать законын бит без белмибез. Тәкълиди иман гына таралган халык арасында. Бисмилла әйт, Аллаһу әкбәр дип әйт, син мөселман, менә бәйрәмнәр бар, менә шул бусагада гына. Аны тирәнрәк өйрәнсәң, кеше бәхетле була. Бәхетле була ни өчен? Чөнки шәригать законы эчендә Аллаһ Тәгалә бөтен иркенлекне биргән кешегә. Нәрсә телисең, шуны эшлә. Я син хак юлдан бар, Аллаһ Субхана Тәгалә өйрәткән, пәйгамбәребезгә өйрәткән юлдан бар. Яки син начар юлдан кирип кит. Шиген Аллаһ Субхана Тәгалә күрсәткән. Һәм шул ук вакытта сине өйрәтер өчен пәйгамбәрләр җибәргән, сиңа бары тик шуны үтәргә генә калган. Мин табиба, гомер буе табиба булып эшләдем. Һәм бик аптырый идем яшьрәк вакытларда. Бер үк диагноз, бер үк билгеләре авыруның, бер үк дарулар, монсы ул терелә, монсы хроник әйләнә, монсы үлеп китә. Ни өчен? Чөнки без тәүбә кылырга өйрәтмибез. Тәүбә кылырга өйрәтмибез. Бөек Галим Хәсән Басри янында утырганда, аның янына килгәннәр, шәкертләр белән утырганда берәү килгән дә әйткән. Минем тормыш бер дә тәртипле түгел. Семьямда туслык, татулык юк. Хәсән Басри әйткән. Тәүбә кыл дигән. Икенчесе килгән,
Аурым да аурым. Һич чыга алмыйм шушы ширдән. Хәсән Басри әйткән, тәүбә кыл. Өченчесе килгән. Финанс хәлләрем шундый начар, сәүдәм бармый, ни эшләргә дә белмим. Тәүбә кыл дигән. Әгәр игътибар итсәгез, ширкәүләргә кергән вакытта атыпнарын атлап кергәндә үк христианнар тәүбә кыла башлыйлар. Ә безнең татарларыбыз аны нишләптер тек кенә күрәләр. Әллә тәкәберлек комачау итә, әллә наданлык комачау итә. Менә шуның өстендә эшләргә тырышабыз. Билем таратырга. Истидлали билем таралсын. Ягъни дәлилле китаплардан алынган, галимнәребезне өйрәнгән шундый билем таралсын. Менә безнең тагы бер салпы ягыбыз бар. Бездә балалар бакчасында тәрбияче хатын-кызларыбызны хөрмәт итмәү, мәктәптә укытучыларыбызны хөрмәт итмәү, аннан үскә күтәрелә җитәкчеләребезне хөрмәт итмәү. Һәр берсе турында бала янында үзебезнең сөйлибез берәр фикеребезне, тискәре фикеребезне. Бу иң начары. Шуның белән тәрбия кылабыз да, аннары аптырыйбыз. Чөнки балаларыбыз нишләп безгә буйсынмый, ник укытучыны тыңламый, ник булай итә. Өйдән башларга кирәк, үзебездән башларга кирәк. Үзебездән ничек без сөйләшәбез? Ничек без күршемә карата нинди әдәптә мин? Кайнанама карата нинди әдәптә мин? Еш тәүбә кыламмы, Аллаһ кушканны үтимме? Ничә тапкыр көненә тәүбә кылам? Көннең кайсы вакытында тәүбә кылам? Биргәненә шөкранә кыламмы? Рәхмәт, Фәния апа. Рәхмәт. Һәм инде шушы ук сорау Сәйдә апа сезгә, сезнең дәвамчыларыгыз турында да ишетәсе килә. Сезнең бик актив радиода вәгазьләр алып баруыгызны мин үзем тыңлап барам. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил галамин. والعاقبة المتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Барыгызга да бик зур рәхмәт шушындый мәҗлесләрне оештырганыгыз өчен. Әлбәттә бу безгә кирәкле. Ни өчен соң кирәкле? Әгәр дә без ашадык, эчтек, йокладык кына булса, бу хайван рәвешенчә яшәр идек. Безне әти шушлай тәрбияләде. 10 яшьләрендә булай дип әйтә балалар. Мулла абыстайның вазифасы бәлеш ашау гына түгел, туган илгә, туган туфракка, ана теленә, горыф-гадәткә, фәнгә, дингә хезмәт итү диде. Менә шушы туганнан баланы әйтәбез, ананың карнында 121 көннән соң Аллаһы Тәгалә 4 төрле нигъмәт җибәрә. Баланың гомере, баланың профессиясе, һөнәре, аның нәрсә ашыячагы һәм бәхетлеме, бәхетчеме буласы. Хәзерге вакытта 6 академия наук тикшерә Коръәнне. Алалар сүрәне заглавие дип әйтәбез инде, алалар аятларны предложение җөмлә дип әйтәбез инде, тикшерәләр. Булар нинди медицинага туры киләме, фәнгә туры киләме? Менә шушыларны тикшереп, литературный газетның приложениесында язып чыга иде элегрәк, хәзер кайда чыгалар булыр. Анда бөтен дөньяви дини профессорлар, дини академикларның нәтиҗәсе кулыгызга керсә, укырга тырышыгыз әләне. Миңа аны Мәскәү җибәреп тора иде, соңгы ярты елда гына ала алмыйм. Шуңа күрә дини тәрбия дигәндә без куркып калабыз. Дини тәрбиядә дини дип сүз чыга икән, менә шушылай утырып, силкенеп, дини мәгълүматны, дини аятлар гына укып торабыз дип. Җәмәгать бу алай түгел. Динне ни өчен биргән Аллаһы Тәгаләне без башта аңларга тиешле. Ни өчен соң биргән? Без дөньяга кунак булып кына килгән. Вакытлыча гына. Әле безнең җаннарыбыз атабыз Адәмнән алып, соңгы кыямәт көненә кадәр туачак баланың җаннары җәннәттә булып, җаннар
мәңгелек. Димәк, әле без монда дөньядан кайчанда булса китәчәкбез. Хәзерге вакытта менә бу карашны дөнья галимнәре, күбрәк Франция, Англия, Ленинград галимнәре исбат иттеләр. Безнең пәйгамбәрбез сөйли торган булган, кеше үлгәч, габуз матдәсендә, гәүдәдә, койрыкта габуз матдәсе үлми кала дип. Хәзерге вакытта 120 еллар элегрәк шушы галимнәр 20 ел яткан мәетне казып алалар, экранга куялар, экранда йөрәкнең кардиограмма алган кебек языла башлагач, гаҗәпкә калалар. 20 градустан температураны 2700 температурага күтәрәләр. Шунда да языла. Шуннан соң бу галимнәр постулат диләр. Теория дип әйтегендә аңлашылган кебек инде. Димәк, кеше үлгәннән соң койрыкта, адәмнең койрыгында, көпчек дип әйтелә буга инде ул русча, мин русча бик белмим. Шушы үлми калган молекула кыямәт көнендә үзенә гәүдә җыярлык энергия эмит итә дип рус телендә шулай язылып чыга. Инде галимнәр исбат иткән. Инде хәзерге вакытта мәчетләребездә аңлаталар. Имамнарыбыз бик яхшы яшьләр өлгерделәр. Бик бу шатлыгыбыз, алхамдулиллах, абыстайлар укыталар. Инде хәзер нәрсә безнең артта калып бара? Әдәп, тәртип, әхлак, хөрмәт. Менә шушыларга әтибез өйрәткән буенча да 7 төрле әйбердән мин үзем нәрсәгә ярдәм итә алам дип пенсияга чыкканчы ук мин үземне шушыңарга хәзерләдем. Башта дини мәгълүмат белән радио, телевизорларда сөйләдем. Ул вакытта муллалар юк иде. Гадилә дигән бер бик яхшы журналистыбыз бар иде. Алланың рәхмәте булсын. Җаны тәне белән Кол Шәриф мәчетен салдырган кебек һәр вакыт, һәр атнада марафон үткәрде. Менә шушы әдәп, әхлак, тәртип турында без хәзер уйланыйк әле. Кайда сөйләнәбез, кайда өйрәтәбез? Мәктәпләрдә укытучыларның тын алырга да вакытлары юк. Имтиханга хәзерләнәләр. Гаиләләребез әле безнең өлгермәгән алай тәрбия бирегән. Заллар, концертларга баргач, театрларга баргач, карыйбыз. Йөриләрме әле анда муллалар, абыстайлар? Йөриләрме анда әле тагын башкалар? Ул тирәдә бер мин йөрим. Миңа ни өчен ул кирәк? Кеше ничек сөйләшә? Нинди җирдә гаебебез бар? Кайсы җирдә безнең кимчилегебез бар? Хәлимнән килсә, мин бу Татарстанны иң беренче күкләргә күтәреп куяр идем дигән кебек. Бүтән җаным, тәнем белән тырышам мин. Игътибар итәм. Сәхнәдә автор нәрсә бирә? Хәзерге вакытта ничек тәрбияли безне? Артистлар ничек итеп аны бирә безгә рольгә кереп? Арттырамы, киметәме? Инде хәзер киенергә чыккачыннан вешалкада, кием киенә торган җиргә баргачыннан игътибар итегез әле, яшьләр. Чиратта торабыз. Минем алда бер ир кеше тора. 55 яшьләрдәдер инде. Минем яндагы ханым чиратта, мин аның янында. 10 жетоны бар моның кулында. Беренче театрдагы шикелле акча санаган кебек саны 10га санады. Тагы китереп бирделәр 5-не, 15 булды. Аның артында 80ннән узган 82, мин хәзер 83 белә барам, алхамдулиллаһи шөкер. Мин торам. Ә ул белмимени өмрендә, гаиләдә ишетмәде микән юл улларга булган хөрмәтне? Юк. Шулай итеп, менә без бүтән җиргә дә ярыймы? Ярый. Көн үтәме? Үтә. Игътибарсызлык белән яши башладык. Инде хәзер татар милләтенә карыйк әле. Ул бит безнең бик мөлаем булган, галим булган, эшчән булган, тырыш булган. Шуңа күрә 1000 еллык тарихы да булган аның. Хәтта биегән вакытта да 3 бармак кадәр генә аның аягы җирдән күтәрелгән. Хәзерге вакытта ансамбльләргә күз төшерик әле җәмәгать. Тезләре борынга җитә, әйләнсәләр киндеге күренә. Татар милләте шулай яшәгәнме соң? Нигә без төшеп калабыз? Нигә без башкаларга үрнәк була белмибез? Хәзер шулык вешалка дип әйтегәндә, кием киенгән җирдә хәзер чиратта бер хатын тора, килеп керә, ишектән кычкыра: "Фатима, киләләр, мин монда", ди. Шушы булдымы тәрбия?
ана булган кыз булган кеше, хатын булган кеше, ул мөлаем, нурлы, мөхәббәтле булырга, тыйнак булырга тиешле. Мәҗлесләрдә, аш мәҗлесләрендә шактый җырыйм инде, әлхәмдүлилләh. Бер елда отчет бирәм, 35 ел буенча йөрим, 35 ел отчет бирәм мен мөфтияткә. Ашка барам, ашлардай дип әйтәм инде, 3-4 сәгать вагаз сөйлим инде үземчә булдыра алган кадәр. Шул вакытта әйтәм инде, ханымнар, әйдәгез әле тормышны, никахыбызны озын булганын теләп, әз генә булса да телебезне тыебрак, тешләбрәк яшәргә гадәтләник әле. Ашу менә икән 2 минутка, аннан соң төшә икән. Шушы 2 минут эчендә ирең ашуланганда сабыр итеп торырга була бит, була. Хатын ашуланганда иргә дә әйтергә була. И җаным, яратамла шушы характерыңны ашуланганда бигрәк мөхәббәтле булып китәсең дигәндә хатынның ашуы басыла. Менә шушылай итеп һәр мәҗлесләрдә, бөтен Татарстан Рәсәй буенча клубларда дип әйтәм, мәдәният йортларында 4-5 сәгать, Чувашиядә 9 сәгать барды вагыз. Халыкны тарата алмадык. Сәгать 9-да башланды, 6-га кадәр. Сәйдә апа, бүлдерим әле сүзегезне. Вакытмы? Әйе, безнең вакыт. Хәзер шуны да Чөнки журналистларның сорауда мисал гына китереп китәм, бер генә мисал. Бер генә мисал ярый. Бер мисал китереп китәм, менә ир белән хатынга ничек итеп тормышта йомшаграк булырга. Сезнең хатын кызда эшли, тәрбиядә кыла, эштән кайтты, аш салды, икмәк юк. Гаиләдә тәрбия алмаган хатын иренә кычкыра. Магазин тирәсеннән кайтасың иде, хлеб алып кайтмыйсың, бөтен эш миңа ди. Тәрбия алган хатын булай ди. Барса җаным, ипигә генә чыгып кирсәнә, мин ашны пешерә торыйм әле ди. Менә шушыны югалтмыйк без. Безнең никахларыбыз озын гомерле булырга тиешле. 1370 язылса, 1300 таралырга тиешле түгел. Бу безнең нигез, хөкүмәтебезнең нигезенә кагыла. Шуңа күрә һәрберегезгә дә уңышлар телим. Һәрберебезнең дә никахлары озын гомерле булып, бәхетле булып, ике дөнья рәхәтенә, бәхетенә, тынычлыгына дәрәҗәсенә ирешә алырлык гомер итсәк иде. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рәхмәт Сәйдә апа. Һәм инде журналистларның сорауларына күчәбез. Рәхим итегез. Татар-информ Мөршидә Кыямова. Сәйдә апа әйтеп китте, монда укытучыларның вакытлары юк дип мәктәпләрдә әйме. Менә минем беләсе килә, абыстайларны мәктәпләргә кертәләрме? Абыстайлар безнең мәктәпләрдә йөрийме? Моңар мөмкинчелек бармы? Мәктәпләргә сезне кертәләрме? Сез мәктәпләрдә дә эшчәнлек алып бара аласызмы? Бармы? Шакырган җиргә, бөтен җиренә барам җәмәгать. Шакырган җиргә, барлык җиргә дә Америкасына барып җиткәнне шакырсагыз, сезгә генә барымын. Шакырыгыз рәхим итеп. Рәхәтләнеп 3-4 сәгать сөйләп кайтармын иншалла. Мөршидә, мәктәпләр абыстайлар эшли битендә күрәбез. Менә сезнең кул астында да эшләүчеләр бар. Менә ул комплекслы итеп оештырылганмы дип әйтәм. Ул битендә теләсә кем чакыра алмый. Сезне бөтен кеше белмәскә дә мөмкин. Мөршидә, ул мәсьәлә безнең республика күләм хәл ителгән иде. Алдынгы елларга. Хәзер инде менә дини әйтик, сораулар артка калсын дип инде мәктәпләр дәүләттә дин белән әйтик, безнең законнар аерылган дип, менә шул күзлектән әзрәк инде читләштерү бар. Бер тәкъдим бар әйтим әле. Җәмәгать, әйдә булай эшлик әле. Карыйк телевизорыбызда бармы безнең анда әдәп, тәртип, әхлак, хөрмәт, ата-аналарга гомергә? Юк бит, анда нәрсә күрсәтәләр? Сугыш, секс күрсәтәләр. Безгә ул кирәкми. Шуңа күрә әдәп, тәртип, әхлак безнең телевизорларда булырга тиеш, сәхнәләрдә булырга тиеш, концертларда булырга тиешле. Концертка чыккан чагында хайван булып мөгезләр куеп чыгалар артистлар. Бу бит тәрбия түгел, адәмнән көлү була. Әйдәгез менә шушы тәкъдим белән чыгыйк безгә. Шәрәтик телевизорларыбызны. Тәкъдим аннары булырга тиеш безнең хәзер әйтик мәдрәсәләрдә, Рәсәй Ислам институтында да укып чыга кадрлар бит инде. Менә шулар белән эшләргә һәм инде аларны мәктәпләргә дә кертергә дигән проект белән эшлибез.
балалар бакчасына да барсыннар, анда бит инде дини кануннарны үтәргә түгел. Менә Сәйдә абыстай әйткән кебек, тәртип, тәрбия, ата-ана хөрмәте, чөнки бәлки абыстай килгәч, абыстайның сүзен ишетерләр балалар. Беләм, тәрбиячеләр дә, укытучылар да ул хакта әйтәләр. Әмма ләкин әйтүнең артыгы булмый. Инде кайсы бер вакытта әнисен ишетми бала, чит кешене тыңлый. Менә шундый да очраклар әйтик бездә бик күп. Инде абыстайларны да бу өлкәдә менә эшләтергә дип өметләребез бар. Пенсияга чыккач мен 13-12 гимназияларда dinler tarixi 124 saatlik özüm yazgan. Şulay uq garab tili birinchiden alıp 11'e kadar okuttum. 487 bala 53 klas buldu bu Tatar gimnaziyalarında. Şu vakittagi bitirgenlerimiz bütünüsü institut bitirdiler. İkişer institut bitirdiler. Kandidat Moskavlarda dissertasiya yapmadılar. Rahmet Seyda. Men bu so'rovni yuqqag'ina bermadim. Men shaxsan sizdan sabaq olgan kishi, siz ikkinchi gimnaziyada o'qitganda men sizning darslaringizga yurdim ham bek zo'r rahmat aytam sizga buning uchun. Hem tag'in jurnalistlarning so'rovlarini ko'shik. Kimlarning so'rovlari bor? Rahim etiniz. Bulg'ar radiosi. Şopangali Ahmetov, mına bu jir boyuncha söylediniz indeme. Benim sıram şunday, mına bu meşitlerde okutalar bugün de abustaylar. Onlar nintede bu bir bilgili kurs ötelermiz, ili bu sizin vakalet tugulmem. Çünkü bir meşitte okutkan abustay jırlarga birincikte yaramay, bu dipten qitli bir katayma, ikinci meşitte okutkan abustay dünyalık bilen birge yaşaga kerek değil mi? Mına mında nindir bir bilgili bir kalıpka kırtığı turunda söz var. Hem ikinci mesele dinge köçtük bitinde gençler, benim buğunlar bir köp yavuktan yürüyorlar, diniler. Hem onlar kızların biyuga birmiler. Bu İslam için haram deyip. Siz bununla ilişkisiniz mi? Naile Hanım'a soru eyim. Birinci sırau aytayık jir turunda. Bizde bit abustaylar türlü aytayık oku yurtlarında hem türlü ustazlardan gıylim olalar. Әле менә алар Россия Ислам университетынан гына чыккан булса да, яки Мөхәммәдиядән 1000 еллык әйтик ислам динен кабул итүгә мәдрәсәдән булса да, анда бер төрле юнәлештә өйрәтәләр һәм менә Фәния абыстай инде шушы эшчәнлекне алып баручы, алар аңлаталар. Бездә бит мәчетләргә килә абыстайлар үз теләкләре белән. Инде ниндидер үзләренең сертификатлары, дипломнары яки ниндидер кәгазьләре белән түгел, менә мин телим укытырга дип. Шуңа күрә бу мәсьәләгә дә без игътибарлы булырбыз дип уйлыйм. Диния назараты тарафыннан иншалла бу мәсьәләне күзәтербез һәм инде мәчетләрдә бер төрле юнәлештә укытуны, эшчәнлекне алып барырга тырышырбыз иншалла. Моның өчен безгә гимназияларыбызны торгызырга кирәк. Килгән кешеләргә айрым бер мәктәп итеп, бер мәктәпне билгеләргә кирәк. Булган гимназияларны яңадан аякка бастырырга кирәк. Үзебезнең татар институтларыбызны яңадан кайтарырга кирәк җәмәгать. Чөнки ни өчен дигән чагында безнең академия наук библиотекаларында, университет библиотекаларында идәннән түбәгә хәтле китаплар ишереп ята. Аларны кем укыр? Башка милләт килеп укымый, без үзебез укырга тиешле, халыкка җиткерергә тиешле. Рәхмәт Сәйдә апа. Үрнәк итәргә. Икенче сорау безнең инде бию мәсьәләсе. Менә хатын кызга җырларга да биергә дә ярый, әмма ләкин үсеп җиткәч ул кыз бала кеше ир-атлар алдында үзенең осталыгын күрсәтмәскә тиеш. Чөнки менә Сәйдә абыстай да әйтеп китте, кемнең аягы күтәрелә, кемнең анда биле булгана, шуңа күрә бу мәсьәләдә ул үзе өчен өйрәнергә мөмкин. Чөнки биюгәч аның нәфислеге була, ул сәламәтлеккә файдалы була. Инде ул бит киләчәктә кияүгә чыгачак. Ире өчен мин уйлыйм бик күркәм зат булыр дип. Өйрәнсеннәр үзләре өчен һәм инде сәламәтлеккә дә файдасы булсын. Кеше ирләренә чыгып, әйтик, сәхнәләрдә ул инде тоела. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы? Өстәп кенә әйтәсе килә, сез бик дөрес сорау бирдегез аны, чөнки балалар үзләре комплексованы булып, ул бер дә файдалы нәрсә түгел. Шуңа күрә ата-аналарның тагы шулук мәсьәлә абыстайларына кыдан иде белем җитми. Белем җитмәү сәбәпле киң карашлы белем җитми. Күбрәк менә бу фикх мәсьәләләрен белмиләр. Белмәгә
Шигабити мәрҗәниләрне укымыйлар. Әле мин менә хәзер генә өйрәнеп чыктым Габдулла Буби китабын. Субханалла, мәшалла, нинди якты карашлы ниләрне язган 100 ел элек, 100 елдан элегрәк. Хатын кызларны ирек бирү турында, хатын кызларны каплап нидән чыгару өчен бик күп кирәкле фикерләрен язган. Ул бүгенге көндә дәген безнең мөселманнар өчен актуальны. Рәхмәт. Тагын эштәп әйтәсем килә җәмәгать бер нәрсәне. Дин буенча әйтелә, бала тәрбияләнә 3 яшенә кадәр ата-ана тәрбиясендә, гаиләдә. 3 яшеннән 7 яшенә кадәр дә ул ата-ананың алган өйрәткәнен ныгыта. 7 яшендә бала инде ата-анага хөрмәт итеп эшли башлый, булдыра алган кадәр. Хәзер шул бер генә мисал китерәм, әти миңа шулай диде. Кызым, сиңа 7 яшь инде, колхозда эшләрлегең бар диде. Хәзерге вакытта әйтә алабызмы, балалар? Сезгә 7 яшендә производствода эшли дип, 17 яшьлегендә кашык белән ашарга тырышабыз. Шуның өчен хәзер без балаларыбыз ничә? 10-12 түгел, бер бала, я 2 бала. Алар эгоист кебек үсәләр бер балага. Аларның мәҗлескә баргачыннан аяк басарга урын юк уенчыкларны. Уенчык булырга кирәк 1 яки 2. Инде хәзер никах мәҗлесе җиткәч, никах мәҗлесенә кадәр менә шушы 3 яшендә ата-ана тәрбияләргә тиешле баланы 70-100 яшенә кадәр яши аларлык мәгълүматны ата-анадан бала алды. Рәхмәт, Сәйдә апа. Тагын бер сорау гына уяналар, хәзер балам. Бер генә секунд әйтеп битерим моны. Ана хәзер уяна. Кызым, кайнана белә торырга тырышма. Иң беренче ялгышыбыз. Кайнана үзе ярдәмче бит әле. Ирләр дә уяна. Улым, bir хатынны аны беренче көннән алырга тырыш. Аннан беренче көннән алмасаң алалмыйсың дип. Тәрбиясез үскән балаларыбыз, ягъни эшсез үскән балаларыбыз никахка кергәч, беренче конфликтта белмиләр нишләргә кирәк икәнен. Басмада 2 тәкә кем кемне җиңә. Менә шуннан соң бер атнадан соң шушы аерылышуларны загысларда анализ ясаган чагында бер атнадан я 1 елдан соң аерылулар бара. Ни өчен аны? Ир белмәде нишләргә кирәк икәнен, ул өйрәтелмәде. Гаилә башлыгы булып өйрәтелмәде. Ул бит гаилә башлыгы булырга тиешле. Аның берничә профессиясе булырга тиешле. Ул хатынны, балаларны тәрбияләргә тиешле. Хатын-кыз үз өчен, балалар өчен. Хатын-кызда ничек ана булырга, ничек хатын булырга тәрбияләнмәде. Шуннан соң ир кайтып китә башлый. Журналистлар мөмкиндер. Чөнки журналистлар, безнең вакыт бетә, журналистларның сорау бирергә вакыты калмый. Шуңа күрә бер сорау гына, беренче 2 сорауга кыскача гына мөмкин. Ассаламу алейкум. Мөслимә хатын-кызлар берлеге татар милләте алдында авырлыклар килгән чакта нишләптер дәшми кала дип әйтеп була. Менә мәсәлән, соңгы тел мәсьәләсе күтәрелгәндә нишләптер дәшми калдыгыз? Моның сәбәпләре нәрсәдә икән? Сез кайдан? Азатлык радиосы. Кемгә Наилә ханымга сорау? Беләсезме, һәр вакытта да матбугатка чыгып хәл итәбез мәсьәләне дигән фикер туры булмый, дөрес булмый. Тел мәсьәләсендә безнең мәчетләрдә дә, мәдрәсәләрдә дә һәрбер өлкәдә эш алынып барыла. Менә Диния назараты тарафыннан хәтта татар теле курслары да бушлай, мәчетләр алдында ачылды бит инде. Шулай ук анда бит мөслимәләр эшли, мөслимәләр укыта. Беләсезме, без теге кычкырып түгел, эш белән күрсәтергә тырышабыз. Рәхмәт. Һәм инде ватаным Татарстанның сорауы, аннары сезгә ярыймы? Кнопкага басыгыз, ярыймы, Фәния ханым? Япага бирәм. Без бит инде 8 март алдыннан җыелдык, Фәния апа. Булай бездә хәзер хатын-кыз бәхете теләү бар. Менә Мөслимә хатын-кыз бәхетен ничегрәк күрә? Фәния апага сорауымы? Бу бик кызык сорау. Рәхмәт. Менә беләсезме, һәр кеше бәхетне үзенең җитешү уровенендә күрә, баскычында күрә. Кемгәдер ул матур коттедж салып керү, кемгәдер ул менә бүген кияүгә чыгып балалар үстерү, кемгәдер ул анда карьерың булсын. Аллаһы Субхана ва Тәгалә өйрәтә, бөтен бәхет кешенең Аллаһ кушканны менә шушы шәригать законнары эчендә үтәү.
Менә бүгенге көндә әгәр сез мине сорасагыз, мин бик бәхетле. Һәм шушы бәхеткә ирешә алганыма мин шаккатам. Шушыны үземнең шәкертләремә җиткергә тырышам. Һәм минем шәкертләрем куанып минем арттан баралар. Бүгенге көндә шундый күп шәкертләрем канәгать була белү. Булганы белән канәгать була белеп, тик капланып яту түгел, капланып яткан өчен Аллаһ Субхану Тәгалә бөтен мөселман илләрен таркатты инде хәзер. Эшләү, уку, белем алу һәм белемеңне башкаларга тарату, җәмгыятькә файдалы кеше булу. Шушы юнәлештә балаларны тәрбия кылу белү, аны балаңны, иреңне син үзеңне иңелек тәрбиялә. Менә теге шу Хәсән Басрины китердем бит мин сезгә мисалны. Иңелек үзеңнән башла һәм синең ягыңа нур тарала. Нур тарала, син гаиләңне нурландырасың. Син аннары шәкертләреңне җәмгыятькә файда китерәсең. Син бәхетле. Рәхмәт, Фәния апа, рәхмәт. Һәм инде Азатлык радиосыннан соңгы сорау. Сорау, проблемнар темасын дәвам итик. Татар халкы алдында торган кайсы проблемнарны җитди рәвештә күтәрергә кирәк дип саныйсыз? Мөмкин булса, Наилә ханым. Күп еллар дәвамында татар халкы алдында булган тагын бер күркәм эшне үзебезгә алдык. Дәвам итеп алып барабыз, ул милли киемне популярлаштыру һәм халыкка җиткерү. Аның да куанычлы вакыты бар, әйтик, мизгелләре бар. Менә бүген игътибар итсәгез, никах тойлары. Никахта кызларыбыз милли киемнән кияүгә чыгарга тырышалар. Элекке дөньяви киемнәрне әле сайламый башладылар. Алар инде шушы үзебезнең менә Заринада булса да, бүтән дизайнерларны да сайласалар да, милли киемне киеп, шундый матур затларга әвереләләр. Хәтта мин әле куанам, кәләшләр өчен генә түгел, аларның якыннары, әниләре, апайлары, дус кызлары өчен дә. Чөнки алар да шулай ук килеп, дизайнерлар да үзләренә милли кием тектерәләр. Хәтта никахлар туйларны караганда, без инде куанабыз, бу әле мөселман туе, мөселман күренеше дип, менә шундый шатлыклы бездә хисләр туа. Аннары милли бәйрәмнәрне күз алсагыз, анда да хәтта безнең түрәләре бездә. Гади халык кына түгел, җитәкчеләребез дә милли киемнән булырга тырыша. Ул да бит куанычлы хәбәр, куанычлы вакыйга. Инде бәлки, иншалла, киләчәктә ул инде көндәлек тормышка да кирип китәр дип өметләнәбез. Менә бу елны без Казан саммит кыссаларында, Аллаһы бирсә инде, үзебезнең мөселман киеме фестивален үткәрергә ниятләп торабыз. Чөнки ул Казан саммитка чит илләрдән дә бик күп кунаклар киләчәк һәм аларга да үзебезнең милли йөзебезне, милли киемебезне күрсәтергә тырышырбыз. Шулай ук тагын бер яңалык белән таныштырасым килә. Ул инде безнең Диния нәзарәте тарафыннан ел сайын ифтар мәҗлесләре халыкны күпләп җыеп, әйтик, үткәрелә башлады. Яңа проект һәм ул проект бик актуаль булды. Чөнки анда бик күп хатын-кызлар, ир-атлар, гаиләләр белән киләләр. Менә бу елны инде иншалла хатын-кызлар өчен аерым ифтар мәҗлесе үткәрергә дип ниятләп торабыз. Һәм инде анда менә үзебезнең милли киемнәрне дә күрсәтербез, Аллаһы бирсә. Анда вәгазьләр дә сөйләнеләр һәм хатын-кызларга кагылган бар мәсьәләне дә күтәребез һәм бергәләшеп шунда әҗер-савапларга ирешергә мөмкинлекләр булыр дип өметләнәбез. Рәхмәт. Мөршидәнең кичкенә генә сорау. Минем сорау кичкенә генә түгел инде, менә без монда сөйләшәбез, әйме, һәм шундый фикер туа, хатын-кызлар кием һәм бәйрәм турында гына уйлый дигән. Безнең бит әле монда хәләл туклану бар, намаз укырга җирләр юк менә мөслимәләргә. Ул проблемалар да бар бит әле, аларны да хәл итәсездер. Аннары менә Фәния ханым әйтеп китте, ширкәүгә керү мәсьәләсен, культурасын, име. Менә мин үз тәҗрибәмнән чыгып әйтәм, мәчетләргә алай еш йөрмәсәм дә, ләкин эш буенча барганда, безнең бит мәчетләр ишек төбендә утыра торган бабайларыбызны да әле тәрбияләргә кирәк. Менә ул мәсьәләләрне дә мөслимә хатын-кызлар мәчетләребез бар, әлхамдулиллах, хатын-кызларга намаз укырга урын юк дигән фикер белән килешмим, чөнки намаз укырга теләгән кеше өчен ул бүлмә таба ала. Әмма ләкин намаз бүлмәләре оештыру ул дәүләти булган, әйтик, уку йортларында дөрестән дә күп төрле фикер таралта һәм инде бәлки ачыктан ачык дини бүлмәләр булдыруны инде бәлки иглан итмәссез дип тә әйтеп куялар. Укырга теләүче кеше өчен җир йөзендә менә
Кайда гына без булмыйк, һәрбер җирдә дә укырга була. Анда пөхтәлек кенә кирәк ул җирдә. Хәзер Фәния ханым, һәм инде бәйрәм, әйтик, бәйрәм генә түгел безнең хатын-кызларда, көндәлек тормышта бар. Хәләл ризык дигәннән, әлхәмдүлиллаһ, бүгенге көндә балалар бакчасында, мәктәпләребездә хәләл итне керттек. Хәләл ризык белән тукланырга балаларга мөмкинлекләр оештырдык. Инде әле безнең ул эшләр дәвам итә, чөнки балалар бакчалары төзелеп тора, мәктәпләр ачылып тора. Ул йортларда да андый мөмкинлекләр оештырырга була, хәтта уку йортларында да аның турында без кычкырып йөрмибез. Чөнки кычкыра башласаң, бүтән милләтләр бар. Бүтән милләтләргә һәр вакытта да ул күңелле, әйтик, информация түгел. Кашып түгел. Менә мөселманнар беләләр, кайда мөмкинлекләр барлыгын. Инде мактанып әйтеп йөрсәң инде бүтән милләтләрне дә алар ник инде мөселманча, ник бу христианча түгел яки яһүдчә түгел дип, менә ыгызыгы чыгарудан дөрестән дә безгә кирәкмәсең икән дип уй фикергә киләсең. Аннан кызлар шуңа әйтәсем килә, Әбу Ханифа мәзһәбе шуның белән уникальный, шуның белән ул аерылып тора бүтән мәзһәбләрдән. Без бүтән җирдә дә, нинди генә илдә, нинди генә җирдә, нинди генә условияларда эшләсәк дә, без үзебезнең динебезне тота алабыз. Но аны тотар өчен башта үзеңне ныклап торып, шуны әзерләргә, аңларга кирәк, белергә кирәк. Минем менә күп шәкертләрем бар. Барып керәләр, научный лабораторияларда эшли торган шәкертләрем бар. Анда дип бернинди урын юк. Бөтенесе нигә берсе динне түгел. Мин чормага менеп ди, намаз укый башлады. Шуннан соң минем шуны белделәр дә ди, миңа начальник әйтте ди, менә минем бүлмә кердә укы дип әйтте ди. Ягъни безнең тагы шул ук кала, тәрбия җитми, белем җитми. Менә ул бала бүген көндә 3 ел эшли ул научный лабораториядә. Аның тирәсендә бер дә мөселман юк. Ул яулыгында салмаган, ул шунда укый һәм безгә килеп әле укытырга да булыша. Субханалла, машалла. Кешенең үзе менә үзеннән башларга кирәк. Бу тәрбия мәсьәләсен без һәр даим күтәргә кирәк үзебезгә. Рәхмәт, инде безнең матбугат конференциясе төгәлләнә. Тагы шуны әйтергә була. Менә туйга кадәр, никахка кадәр безне яшьләребезгә, егетләргә, кызларга курслар ачырга кирәк. 1-20ләп, иң кимендә 15-20 лекцияны тыңларга тиешлеләр алар. Ничек итеп хатын булырга, ана булырга, ничек итеп бала тәрбияләргә, нәрсәгә игътибар итәргә, ничек итеп ир белән яшәргә. Менә шушыларны хәзерге вакытта безнең хатыннарыбыз бульдозер шикелле бөтен хезмәтне алып баралар. Уят синаны төнлә белә аларга исем фамилиясын әйтә алмый, арган була. Шуңа күрә хатын-кыз никахка, тормышка хәзерләнгән булырга тиешле. Аның өчен курсларны ачырга мөмкин. Я ул мәчеттә булырга тиешле, я ул ЗАГСта булырга тиешле. Менә 20 елга каршы безнең матбугат конференциябезнең вакыты тәмам, онлайн трансляциябез тәмам. Зур рәхмәт килүегез өчен һәм журналистлар